Балык бистәсе үзәк китапханәсендә 20 гасыр башы әдәбиятында якты эз калдырган шагыйрь Габдулла Тукай замандашы Миргазиз Укмасыйның 140 еллыгына багышлап фәнни-гамәли конференция үтте. Аның эшендә Казаннан әдәбият галимнәре, район иҗатчылары, китапханәчеләре белән бер рәттән хәйриячеләр һәм җәмәгать эшлеклеләре катнашты. Шагыйрьнең исемен мәңгеләштерү буенча тагын нинди эшләр башкарасы бар? Тулырак шагыйрьнең туган ягыннан журналист Раил Садретдиновның махсус репортажында. Шагыйрь Миргазиз Укмасый туып үскән кеше Укмас авылы әлеге калкулыктан караганда уч төбендәге кебек күренә. Әлеге басу кырлар, юллар Миргазиз Укмасыйның бала чагын, аның сатыш, аннан соң Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәләрендә укуларын, авылда имамлык итүен һәм репрессия еллары башлангач, күз күрмәгән, колак ишетмәгән якларга чыгып китүен дә хәтерлиләр әле. Ни кызганыч, авылында шагыйрь турында истәлекләр сөйли алырлык кешеләр инде юк. Ләкин Укмас авылы кешеләре каягына бармасыннар, мәшһүр авылдашларының исеме һәр чак алдан йөри. Безнең әтиебез Фәхретдин, хәтта аның безгә шугы хәтлек булса да туган булуы турында әйтә торган иде. Бүген 50-60 йортлы шушы кечкенә генә авылдан бөек Тукайыбызны күргән, аның белән аралашып яшәгән Миргазиз Укмасый чыгуын аның туган нигезендәге истәлек ташы искәртә. Аны 1994 елда шагыйрьнең 110 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә ачалар. Миргазиз Укмасый нәкъ шушы нигездә туып үскән. Озак еллар кибет булып торган бина бүген инде шактый таушалган. Хуҗаларының аны сүткән хәлдә дә истәлек ташын саклап каласылары килә. Авылның элекеге мәчете Миргазиз Укмасый туган нигез каршында гына булган диләр. Бүген биредә 1974 елда салынган мәдәният йорты. Авылның хәзерге мәчете шактый төзек, тирә-юньгә нур чәчеп тора. Төрле елларда 1911-1920 еллар арасында Миргазиз Укмасый туган авылы мәхәлләсендә имамлык итә. Үз чорының билгеле дин әһле була. Шуңа күрә дә аны искә алу чаралары Балык бистәсе районы үзәк мәчетеннән башланып китте. Районнан чыккан шәхесләрне искә алу, ул киләчәк буынга биреп калдыру, киләчәк буынны тәрбияләү. Миргазиз Укмасый белән бәйле киләчәк буынга тапшырырлык ядкәрләре бар әле якташларының. Танылган шагыйрә Рәсимә Гарифуллина очрашуга Миргазиз Укмасый шигыре кергән революциягә кадәр чыккан җыентык алып килгән. Дәванидән калган китап менә бу. Һәм менә мин монда Миргазиз Укмасыйның Яз дигән шигырен таптым. Монда шулай ук 30 Имәни, Мәүлә Кылыйның шигырьләре бар. Күрәсең, бу җыентык итеп чыгарылган булган һәм монда Миргазиз Укмасыйның да шигырьләре кергән. Миргазиз Укмасыйның искә алу чаралары район үзәк китапханәсендә дәвам итте. Биредә фәнни-гамәли конференция үткәрелде. Һәрбер шәхескә без үзенчәлекле кешеләр буларак аларны инде барлыйбыз, хуплап торабыз, алардан килгән фикерләргә бөтенесен дә хуплап торабыз. Туфан аганың шундый бик яхшы сүзләре бар. Миргазиз Укмасыйга аның ташы да кирәк түгел бүгенге көндә, чөнки ул бакыйлыкка күчкән инде. Безнең өчен кирәк, киләчәк буыннарга өчен кирәк. Миргазиз Укмасый үзебезнең районыбызның бик данлыклы кешесе буларак, шуңа күрә без инде читтә калмадык. Фәнни-гамәли конференцияда Миргазиз Укмасыйның иҗаты, тормыш юлы, биографиясендәге актаплар, ачыклыйсы фактлар, әдәбият галимнәре катнашындагы фикер алышуның төп темасы булды. 140 еллык туган шагыйрь үз вакытында милләттән дип яшәгән, татар халкын уянуга, мәгърифәткә чакырган, билем алырга, һөнәрле булырга өндәгән икән. Димәк, аның йогынтысында кемнәрдер әлеге адымны ясаган. Димәк, аның роле, тәэсире менә шушыларда чагылган. Инде бүгенге көнгә безгә килгәндә, игътибар итегез, шушы чорда яшәгән Тукайлар, Әмирханнар кебек Укмасыйның байтак шигырь хикәяләрендә мин бүгенгебез өчен дә искермәгән фикерләрне күрәм. Шуңа да без аны классик әдипләр белән бергә янәшә атыйбыз. Якташлары алга таба бик күп язучылары белән бер рәттән Миргазиз Укмасый исемен мәңгеләштерүне дә дәвам итмәкчеләр. Монда туризм мөмкинлекләрен кулланмакчылар. Шундый шәхесләр безнең районга туристларның игътибарын, вниманиеларын җәлеп итә. Мы представляем
Без шагыйрьләр белән бәйле веломаршрутны тәкъдим итәбез. Тукай юлы бар инде. Без чордаш булган ике шагыйрьне бәйләп, уртак маршрут төзергә планлаштырабыз. Гасыр башында татар халкының күренекле шәхесләре белән аралашып яшәгән Миргазиз Укмасый соңгы урынын да алар янында таба. Шагыйрьнең кабере Казандагы Яңа Татар бистәсе зиратында. Революциягә кадәр 5 китап чыгарырга өлгергән, репрессия тегермәнендә тарттырылган, әмма бер кайчанда хөкүмәткә тел теш тидермәгән шагыйрь соңгы көннәрен Югары Осландагы картлар йортында үткәрергә мәҗбүр була. Миргазиз Укмасый кабере ул үзе исән чакта аралашып яшәгән Каюм Насыйри, дуслары Габдулла Тукай һәм Фатих Әмирхан каберләреннән ерак түгел. Ни дисәң дә, тарих барсында үз урынына куя. Раил Садретдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Яңалыклар.